Hayırlı kün, hürmetli milletteşlerimiz. Biz bugün яңа тапшыруга нигез салабыз. Ул Пәйгамбәрләр тарихы дип атала. Biz монда Пәйгамбәрләр тарихы турында сезгә бәян итәрбез. Ә инде бу тапшыруның бүгенге кунагы һәм киләчәктә әлеге тапшыруны алып баручы безнең Нурия Абдулла кызы Беломоина булачак. Ул Татарстанның атказанган матбугат хезмәткәре, Россиянең атказанган мактаулы радио хезмәткәре һәм инде түмәндәге татарча тапшыруларга, татарча радио тапшыруларга нигез салучы. Хәерле көн, Нурия Абдуллина. Хәерле көннәр, ассаламу алейкум. Ва галейкум ассалам. Менә Аллаһтан вакыт җиткәндер инде. Без синең белән бүген бергәләп яңа тапшыруга адым атлыйбыз, нигез салабыз. Бүгенге очрашуыбыз юкка гына түгел, көне дә шундый матур. Һәм бу тапшыруны мин узак уйладым. Һәм сиңа мөрәҗәгать итәргә булдым. Чөнки менә без бер-беребезне шактый еллар беләбез. Һәм бала чактан менә шу дин тарихын, пәйгамбәрләр тарихын укып үскән бала дип әйтәсем килә. Чөнки бала вакыттан ук әтиеңнең ярдәме белән син шушы пәйгамбәрләр тарихын аңыңа сеңдерә баргансың. Шулай. Нәрсә өчен әти укытты икән менә шу пәйгамбәрләр тарихын? Әтием бит инде мулла баласы, һәм без совет чорында үстек. Әмма бер көн пәйгамбәрләр тарихы буладыр кич белән, бер көн Тукай шигърияте буладыр иде. Һәм ул бер вакытта да үзгәрми торган менә шундый тәрбиядә үстек без. Пәйгамбәрләр тарихы ул һәр кем өчен дә минем өчен әһәмиятле. Әлбәттә. Бердән хәзер әйтәм, иман шартларының 5 иман шартының берсе пәйгамбәрләргә ышану. Biz әйтәбез бит иманым камил дип. Иманым камил икән димәк, без пәйгамбәрләргә ышанырга тиеш. Һәм пәйгамбәрләр тарихында белергә тиеш. Ышаныр өчен белергә кирәк. Әйе. Шуңа күрә мин кызыксынып киттем, әкият урынына тыңлыйдыр идем бала чакта. Яшүсмер чагында китаплар эзләдем, дәлилләр алар юк иде. Бераз вакыт узгач китаплар да табылды, укыдым күп. Һәм менә сиңа шу белемне ныгытырга, баетырга ярдәм иткән төп китап нинди китап булды? Ул дини китап булмады. Бик изләнгәч мин таптым Томас Ман дигән Германия язучысының Иаков, его сыновья, Якуб галейһиссалам һәм аның балалары. Беренче китап, икенче китап Юсуф, Иосиф и его братья. Юсуф һәм аның туганнары дигән китап. Ул инде безнең яраткан Юсуф һәм Зөләйха дигән кыйссаи Юсуфтагы Юсуф галейһиссаламның ничек итеп туып үсүе, һәм аның тормыш юлы, пәйгамбәрлек алуы, һәм аның ничек итеп пәйгамбәрлеген гамәлгә ашыру турындагы китаплар иде. Ул инде гарәп илләренең төрле милли традицияларында күздә тоткан. Ул вакыттагы нинди ышанулар, нинди диннәр булган, шулар турында да бик күп мәгълүматлы китап, зур хезмәт. Менә шуннан мин изләндем, яңа китаплар таптым. Һәм менә гарәп язучысының китабы. Менә иң ышанычлы чыганак, китаплар күп әлбәттә. Иң ышанычлы чыганак Абу Касираның Ат Адама да Мухаммада, менә Адәмнән Мухаммадка кадәр дигән пәйгамбәрләр тарихы бар. Ни өчен ул ышанычлы? Чөнки ул 7нче гасырда яшәгән. Пәйгамбәрбез үлгәннән соң 4 халиф була. 4 халиф алар Коръәнне берләштерү, язу һәм пәйгамбәрләр тарихына булдыруга бик күп көч куйганнар. Менә шунда пәйгамбәрнең сахабәләренең үз авызыннан ишеткән тарихлар гына һәм Коръәндә нинди сүрәләр бар менә пәйгамбәрләр турында, шуннан алынган мәгълүматтан төзелгән пәйгамбәрләр тарихы. Нурия әйтәмне сөйли башлаганнан бирле теге бөтен кеше аңласын өчен теге өстәмә сорау биреп барыйм әле сахабәләр диден. Кемнәр булган ул сахабәләр? Сахабәләр укучылар, ученики. Башта пәйгамбәр кемнән башлыйк? Әйдә пәйгамбәрдән башлыйк. Әйе. Менә кем ул пәйгамбәр? Кем ул Рәсүл? Әйе, кем ул пәйгамбәр? Кем ул Рәсүл? Әле аның улул азм дигәне бар. Пәйгамбәрләр һәр берсендә кыскача гына син теге билгеләмә биреп булсаң, аңларга җиңелрәк булыр. Ләкин башта ук әйтәсем килә, мин абыстай түгел. Мин дөньяви китаплардан укыган һәм әлбәттә мин хәзер Коръән Кәримне укыйм. Әлхәмдүлиллаһ. Әмма мин барбер абыстай түгел. Бүтән үзем җыйган белемнәр белән сезнең белән уртаклашасым килә. Әйе. Безнең дә беләсебез килә. Әйе. Пәйгамбәр ул шундый кеше,
ул кеше, ул фирештә дә түгел, җин дә түгел, кеше заты. Һәм аңарга аның күңеленә Аллаһ Тәгалә нинди нәрсәләр сала һәм нәрсәләрне тыя. Аның аша ул кешелек дөньясына хәбәр җибәрә. Менә ул хәбәрләр, пәйгамбәрләр бик күп булганнар, 124 мең дигән шундый саннар очрый. Пәйгамбәргә аның, Коръән Кәримгә аның 28-е кергән, 28 тарих бар. Башкаларның тарихлары я югалган, я алар бер пәйгамбәргә бирелгән писание, каләм дип әйтергә кирәк, язу. Һәм шул язуны таратучы пәйгамбәрләр булган әле. Менә алар барсы да пәйгамбәрләр, әмма шул язу алышынганда бер китап килә, ул китаптан соң икенче китап килә дә язу алышына. Писание язу алышына, һәм язуны алыштырган пәйгамбәр Рәсүл дип атала. Алар күп түгел. Булар төп пәйгамбәрләр инде. Дип әйтсәк дөресрәк була торганда шулай бит. Андыйлар 12 була. 28-е дә түгел. Түгел. 12-се Рәсүл була. Һәм шуларның бик каты сынауларга дучар булганнары бар. Бик зур авырлыклар кичергәннәре бар. Менә алары инде нык рухлы дип аталалар, гарәпчә улул азм була. Менә алары алдашмыйча гына әйтергә кирәк, алары 7 булырга тиеш. Рәсүлләрдән кимрәк. Бүтән Рәсүл дә улул азм түгел. Мин шаккатып син сөйләгәнне тыңлап барам, ләкин тыңлап та истә калмый бит әле ул. Менә ничек шуларны истә калдырып бетәргә була? Минем өчен һава кебек. Шул тарихсыз тора алмыйм мин. Менә кешеләр үзләре дә белмиләр. Без пәйгамбәрләр координат системасында яшибез. Менә бер мисал. Бүген 2024 ел бара. Ул гади генә ел түгел. Ул Гайса галәйһиссәламның туган көненнән башланган ел саны. 2024 ел Гайса галәйһиссәламның тууыннан башлап. Димәк, Гайса пәйгамбәргә 2024 яшь булган булар иде. Булыр иде. Әйе. Әйтик, менә яһүдләрнең календарында бүген 5780 ел бара. 5780 ел. Әйе. Алар инде дөнья башыннан дип әйтәләр. Ләкин мин үзем фаразлыйм, андый мәгълүматлар күрмәдем. Аларның төп пәйгамбәрләре Муса галәйһиссәлам. Ул Муса галәйһиссәламның чорыннан башлап булуы мөмкин менә шу вакытның. Һәм без беләбез инде хиҗри календаре. Безнең пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәлам Мәккәдән Мәдинәгә кичкәч, кичерү хиҗри башлана. Һәм без хиҗри календарында барабыз, хиҗри календаре белән яшибез. Менә үзегез күрәсез, хәтта календар көндә без күрә торган, ул да пәйгамбәрләр белән бәйле. Менә без бүгенге сөйләшүне иң безнең төп пәйгамбәрбез, иң беренче пәйгамбәрбез Адәм. Әйе, ләкин төп түгел. Беренчесе дип әйтмәкче булам минем. Әйе. Менә шу әгәр дә бүгенге сөйләшүне кыскача гына шу Адәм пәйгамбәрнең тарихына тукталып китсәк әйбәт булар иде. Бик әйбәт. Адәм галәйһиссәлам бердән беренче кеше, икенчедән безнең ислам динендә беренче пәйгамбәр. Ни өчен пәйгамбәр? Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең үзеннән алган белемне. Башка пәйгамбәрләргә Җабраил галәйһиссәлам алып килгән. Ул фирештә. Адәм галәйһиссәлам алган Аллаһ Тәгаләдән гыйлемне. Һәм Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламны беренче кеше буларак балчыктан ясый. Балчыктан ясаганнан соң ул 40 ел әле җәннәттә ята. Фирештәләр куркып китәләр яныннан. Аның кем икәнен дә белмиләр, аңламыйлар ни өчен икәнлеген. Һәм фирештәләр арасында бер Иблис исемлесе була. Ул Адәмнең авызыннан кирип чыга. Һәм башка фирештәләргә әйтә: "Курыкмагыз, ише буш." Менә ничек шүлмәк була? Балчык шүлмәк. Шуның кебек ише буш янәсе. Аллаһ Тәгалә аңарга үзенең рухын өрә. Менә Аллаһ рухы кергән беренче кеше һәм беренче пәйгамбәр Адәм галәйһиссәлам. Адәм галәйһиссәлам бик чибәр була. Менә без беләбез Юсуф һәм Зөләйхада кыйса Юсуфта Юсуф бик матур була. Әйткән җире бар. Юсуфта ярты матурлык дип. Ярты матурлык. Дөньяның ярты матурлыгы да булырга мөмкин. Адәмнең ярты матурлыгы. Бу ике гыйбарә. Менә кайсысы дөрестер,
Аллаһ кына белә, ләкин шул ике гыйбарә минем күңелем өчен якын инде менә Адәмнең матурлыгының яртысы. Адәм галәйһиссәлам узын буйлы була. Әйткән җире бар Коръәндә, аның буе 60 терсәк була. 60 терсәкне ярты метр, бер терсәкне 50 ярты сантиметр дип исәпләсә, ул була 30 метр. ай. Менә ул шул кадәрле зур. Субханалла. Һәм әйткән җире бар китапта, кешеләр кыямәт көненнән соң тергезелерләр һәм алар Адәм сурәтендә булыр. Адәм сурәтендә менә Адәм буенда. Әйтеп үтәргә кирәк, Индияның үзендә түгел, элек Цейлон утрауы дип әйтәләр, хәзер Шри-Ланка дигән утрау бар. Менә шул утрауда Адәм тауы бар. Менә алга табарак китеп әйтәм, Адәмнең кыяфәтен сөйләгәндә. Анда Адәм галәйһиссәламның җәннәттән куылганнан соң төшкәч изе бар. Ул из әлбәттә метрлар белән үлчәнелә торган зур из. Менә аны инде алга китеп әйттем, размерын күрсәтү өчен. Сакалы булмый. Балчык кызыл да була, кара да була, ак да була, шуңа бите кызгылтырак битле дигән җирләр очрады. Чәче узын була һәм шибәрлеген әйтеп үттек инде. Аллаһ Тәгалә аны үзе өйрәтә. Җирдә нәрсә бар, күктә нәрсә бар, һәрбер нәрсәнең исеменә. Исем бит инде ул тану дигән сүз. Менә син йолдызның нәрсә икәнен белмәсәң, аны танымыйсың. Шулай бит, агачның нәрсә икәнен белмәсәң, танымыйсың. Балаларга өйрәтәбез бит, бу агач, бу йолдыз, бу кояш дип. Аллаһ Тәгалә шулай итеп Адәмне өйрәтә. Беренче укытучысы була. Шуннан соң ул фирештәләргә әйтә, сез Адәмгә баш иегез ди. Фирештәләр әйттеләр, без Аллаһ Тәгаләгә әйтәләр, без сиңа баш ияр өчен яратылган затлар. Адәм тукымы ул җирдә төрле ярамаган нәрсәләр эшләргә гөнаһлы тукым. Нигә без аңа баш ияргә тиеш? Аллаһ Тәгалә әйтә, сез мин белгәнне белмисез ди. Баш иегез. Әмма Иблис, хәтерлибез бит, Иблис дигән фирештә. Фирештә дә җин дә дигән җире бар. Менә аермасын әйтикме? Фирештә нурдан яратыла, Аллаһ Тәгаләдән тарафыннан. Җиннәр төтенсез утыннан диелгән. Төтенсез утын, русча әйткәндә, мин үзем инде шулай дип уйлыйм, тепловая энергия. Нур менә ул инде энергияның башка күрә затлырак төрөдер дип аңлыйм мин үзем менә кеше буларак. Һәм Иблис баш имей. Ул әйтә, ут балчыкны яндыра ди. Ут балчыкны яндыргач, ут өстенрәк, димәк ул өстенрәк. Ләкин бит Адәмдә Аллаһ Тәгаләнең рухы, аңа бит рух өрелгән. Һәм шуннан соң Иблисне Аллаһ Тәгалә җәннәттән куа. Адәмгә баш имәгәнгә күрә. Баш имәгәнгә күрә. Адәмне җирдә үзенең хәлифе, димәк үзенең хәлиф инде ул башлык дигән сүз, патша, әмма үзенең хәлифе булгач, үзенең менә урын басары шикелле җирнең хуҗасы итә Аллаһ Тәгалә Адәмне. Һәм җәннәт бакчасында Адәм яши. Бер заман ул йоклап яткан чагында Аллаһ Тәгалә аның сул ягыннан кабыргасын ала һәм анабыз Хаваны юктан бар итә. Һәм Адәм уянганда анабыз Хава аның баш очында утырып тора. Аллаһ Тәгалә аларга хәйр фатихасын биреп, ир белән хатын итә, һәм аларга әйтә, менә сезгә җәннәт бакчасы. Теләсә нинди җимештән ашый аласыз, теләсә нинди чыганактан су эчә аласыз. Әмма менә бу агачның җимешен ашамагыз. Ул агачны безнең ислам динендә будай агачы, богдай агачы дип йөртәләр. Инде без беләбез, кемнәр Эрмитажларга барган, кем әйтик сынлы сәнгатьне белә. Алар беләләр инде, башка диннәрдә ул алма агачы булып, алмагач булып тасвирлана. Менә шушы матурлыкта, рәхәттә атабыз Адәм белән анабыз Хава җир вакыты белән 500 еллап яшиләр, рәхәтлектә. Җәннәт бакчасында. Җәннәт бакчасында, кайгы белмичә. Һәм бер заман җәннәткә 4 аяклы йылан сурәтендә килеп керә Иблис. Һәм ул анабыз Хавага әйтә, Аллаһ Тәгалә сезгә бу агачтан ашарга кушмады, чөнки ул агач мәңгелек агачы.
һәм гайрәтле буласыз. Шуңа күрә. Һәм ашап карагыз. Анабыз Хава инде кызыгып ашый һәм адәмгә дә ашата. Һәм алар ашаулары була, карыйлар, моңынчы күрмәгән үзләренең шәрә икәнлекләрен күрәләр. Аларга бик оят була. Адәм галәйһиссәлам шунда ук тәүбә китерә башлый. Аллаһ Тәгаләнең аны ярлыкавын сорый башлый. Әмма Аллаһ Тәгалә үзенең кушканын үтәмәгәннәрне ул аларны оҗмахтан куа. Оҗмахтан куганнан соң Адәм галәйһиссәлам әйтүемчә Шри-Ланка Цейлон утравына төшә. Анабыз Хава менә хәзерге Согыт Гарәбстанының Йемен тирәсендә, ул теге астарак Индия океаны янынарак була инде. Шунда Джидда дигән шәһәр тирәсенә төшерелә. Алар 200 ел берсен-берсе эзләп йөриләр. Шундый озак вакыт. Тиз генә очрашмыйлар. Әйе. Ул вакытта вакыт нинди җир вакыты мул, һава вакытымы без белмибез. Әмма шулай дип әйтелгән, алар эзләп йөриләр берсен-берсен. Һәм алар очрашалар Гарәбстандагы Гарәфәт тауында. Кем хаҗга барган, кем умрага барган беләләр. Хаҗ бетә шул Гарәфәт тауында атабыз Адәм белән анабыз Хава очрашканнар, илашканнар. Һәм бергәләп тормыш итә башлаганнар. Һәм аларның беренче балалары туа. Беренче бала бер генә булмый. Анабыз Хава озын гомере дәверендә 120 мәртәбә авырга уза. 120 мәртәбәсендә дә игезәкләр таба. Әйе, беренче игезәкләре Кабил белән Әклимә була. Икенче игезәкләре була Габил белән Ләбүдә. Атабыз Адәм бу балалар бәлиг булганнан соң бер игезәкнең малайыннан икенче игезәкнең кызын кавыштыра торган була, никахлый торган була. Әле бит башка кешеләр юк. Өйләндерергә балаларны, кавым таралырга тиеш, кеше кавымы. Һәм Кабилгә Ләбүдә насыйп була. Әмма Әклимә чибәррәк була. Шуңа күрә Кабил баш тарта. Мин Ләбүдәгә әйләнмим, миңа Әклимә кирәк ди. Әклимә Кабилгә насыйп була. Һәм шул чагында алар Аллаһ Тәгаләгә курбан китерергә булалар. Кемнең курбанын Аллаһ Тәгалә кабул итеп ала? Димәк, шул Аллаһ Тәгалә аның яклы. Кабил, ул бит өлкәнрәк, ул иген игүче була. Ул көлтәсе белән будай китерә. Габил, ул була тирлекче, көтүче, тирлек күрсәтүче. Ул китерә ит курбан. Икенче көнне иртәнгә ит курбан юк була. Һәм будай утырып кала. Турып кала. Һәм аңлыйлар, Кабилнең курбанын Аллаһ Тәгалә кабул итми. Шул чагында ачуыннан, һәм дә бердән ачу, икенчедән көнчелек аркасында Кабил үзенең бер туганын үтерә. Менә бу кешелек дөньясындагы беренче җинаят. Ул җинаятның дә җинаят әле үзенең бер туганын үтерә. Үзенең ачуын, көнчелеген җиңә алмыйча. Менә шундый гынахларын җиңә алмыйча. Һәм әле бит аңынчы кешене кеше үтермәгән. Нишләтергә белми Кабил. Габилне аркасына асып, инде тәүбәсе шундук башлана. Шундук ул тәүбә итә башлый, елый, һәм кая куярга белми, һәм туганының үле гәүдәсен күтәреп, ул 1 ел йөри. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә аңарга карга җибәрә. Бер карга икенче карганың үләксәсен аягы белән балчыкка күмә. Һәм шул чагында Кабил аңлап ала, үле гәүдәне җиргә күмәргә кирәк. Һәм ул беренче шундый тәҗрибә ала инде. Әмма әтисе аны куа. Әтисе калдырмый. Туганын үтергән баласын үзе янында гаиләдә калдырмый, ул аны куа. Һәм атабыз Адәм белән анабыз Хаваның башка балалары юк бит әле. 5 елдан соң Аллаһ Тәгалә аларга яңа бала җибәрә, яңа ул бала. Ул Шис исемле бала була. Менә әйтәләр инде. Бу да игезәк була инде. Бу да игезәк була. Без инде малайларны әйтәбез, малайлардан без алып барабыз бит инде нәсел җибен. Ираттан.
Менә шист, аның сиф дигән исеме дә бар башка диннәрдә. Шит, шис, сиф төрлечә әйтергә була инде. Менә Аллаһ Тәгалә аңарга 50 язу җибәрә. Менә беренче китап Шис галәйһиссәламгә килә. Һәм беренче кешелек дөньясындагы бүтән дөньяга таралган кешеләр, алар Шис балалары булалар. Нурия, шундый рәхәт сөйлисең, шундый аңлаеш итеп сөйлисең, менә шуны истә генә калдырырга кирәк. Алла бирсә, безнең менә шу тапшыруыбыз шундый кытыклы тапшыру булачак, хөрмәтле дуслар. Бергәләп, Аллаһ бирсә, Нурия Абдулловна белән әлеге тапшыру дәвам ителәчәк. Һәм инде бүгенге тапшыруга нокта куеп, әйтергә теләгән теләкләреңне дә җиткер инде. Бәлкем бүтән сүзем дә бик төгәл түгелдер. Тагын бер кат кабатлап әйтәм, мин абыстай түгел. Әмма мин тырышам, минем өчен бу стимул, минем өчен яңа мотивация, укырга, төгәлрәк өйрәнергә. Һәм хаталарым булса әйтегез, мин риза аларны төзәтергә. Әмма сезгә кызык булса, шулай ук языгыз, дәвам итәрбез, Алла бирсә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүгенгә менә шулай. Сездән хәбәрләр көтәбез. Шулай итеп, бүген без Пәйгамбәрләр тарихы дигән тапшыруыбызга нигез салдык. Дәвамлы булсын. Караучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз күп булсын. Һәм моның өчен сезгә саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Һәм мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.